Ярмалар. Достым, синең көчле һәм матур, сәламәт һәм акыллы буласың киләме? Алайса, бу видео нәкъ менә синең өчен. Көч һәм матурлык сәламәтлектән, сәламәтлек исә дөрес тукланудан башлана. Туклану иртәнге аштан әлбәттә. Йокыдан торгач кайвакыт ашыйсы да килми. Шулай бит? Менә табиблар безгә иртән төрле ярмалардан пешерелгән ботка ашарга киңәш итә. Нинди ярманы сайларга соң? Бу карабудай. Аның туган ягы Хималай таулары. Россиягә ул 900 ел элек кергән. Борынгы славяннар карабудай боткасын ашап карагач, аны баһадирлар ризыгы дип атаган. Чыннан да, бу ярмада катлаулы углеводлар бик күп. Алар безгә бик күп көч һәм энергия бирә. Бу дөге. Ул иң борынгы ярмаларның берсе. Аны Урта диңгез буенда 5000 ел элек үстерә башлаганнар. Дөгене бары бик каты дымландырылган басуларда гына үстереп була. Кайвакыт басудагы суның биеклеге 15 сантиметрга җитә. Дөгедә цинк, йод, фосфор һәм бакыр күп. Бу ярма иммунитетны яхшырта, тынычландыра, ашказаны эшчәнлеген нормальләштерә, организмны зарарлы матдәләрдән чистарта. Бу дары ярмасы. Ул ярмаларның иң вагы. Аны 5000 ел элек Кытай һәм Монголия территориясендә үстерә башлаганнар. Бу үсемлек яктылык һәм җылылык ярата. Коры өссе җәй көннәрендә дә үсә ала. Артык дым сорамый. Тарыда тырнакларны һәм чәчләрне ныгыта торган D витамины, шулай ук тимер, кальций, магний, фосфор һәм калий бар. Бәлки син манный боткасы яратасыңдыр. Манныйны бодайдан ясыйлар. Бу ботка ашказаны авырткан кешеләргә сәламәтләнү өчен киңәш ителә. Тик манныйда тамакны туйдыра торган аксым һәм крахмал күп, менә файдалы витаминнар юк диярлек. Бу солы күпертмәсе. Аны солыдан ясыйлар. Солыда аксым, А, Б, Е, Д, К һәм П витаминнары бар. Ул күз күрүен, йөрәк эшчәнлеген яхшырта, чәчне һәм тырнакларны ныгыта, канны чистарта, көч бирә. Безнең киңәшләргә колак сал, достым. Сәламәт бул!